Мында менің апайның да есімі Лилия, әркім болған апайның. Мен инде хәзер югалтулар шуның кадәрле көп булды тормышта. Мен берсеннән айнып бетә алмыйм, икенчесе килеп кетип бара. Елларга уйлап ятырга да өлгерми башладым буга инде хәзер. Бүтән нәрсәне дә салкын акыл белән кырыс иттереп кабул итәргә өйрәнәсең икән. Безнең әби әйтә, теге әз аптыраган көлә, күп юк, әз аптыраган елый, күп аптыраган көлә дип. Апай китеп барды 50 яшендә. Шибәр, акыллы. Менә хәзер һәркемнең дә әлбәттә туганы, апасы үзенә якын була, әйме? Ул бит аның туганы. Ә мин менә аның өстенә булай дип тә әйтергәм. Үз гомерендә 50 яшенә җитеп, бер тапкырда шампанский да ичеп карамаган кеше. Жизньгә кияүгә чыгып, гомерендә бер ират, 2 менә дигән бала үстерделәр. Баштан жизньгә китеп барды, аның артыннан апай китеп барды. Әлбәттә бик авыр нәрсә безнең гаилә өчен.